نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Барлык галәмнәрне, җирләрне, күкләрне яратып, җирләр күкләр арасында булган күп санлы җан ияләренә, вөҗүдләргә, шул хисаптан безләргә дә һәрдаим ризык биреп тәрбия кылучы Мәлики яумиддин, кыямәт көненең гадел падишаһысы, безгә бу тормыш мәдрәсәсендә дөньяда дөрес итеп яшәү өчен изге Коръән Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Хак Субхана Тәгалә барча мактау, хәмд сана, шөкерләребез булса иде. Аллаһының илчесе Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләп чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Пәйгамбәребез сәхабәләренә дә монда сөйләнәчәк вәгазьләребез дога исәләм булып ирешсә иде, Раббым. Һәрбер бидәгать адашу, диде Аллаһның илчесе саубуллашу хаҗында. Димәк, бидәгатьнең яхшысы да юк. Ягъни, димәк, ул әйтте пәйгамбәребез, һәрбер бидәгать адашу диде. Ә һәрбер адашу Аллаһ сакласын, ул җәһәннәм диде. Иң бөек сүз ул Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Иң дөрес юл ул Мөхәммәд галәйһиссәламның юлы. Кемне Аллаһ Тәгалә һидаяткә, Коръән яктылыгына күндерсә, ул күндергән кешеләрне Аллаһ Тәгалә адаштыручы булмас. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, һидият яктылыгыннан, аларны туры юлга күндерүче булмас. Күңелемдәге булган шайтандан, нәфеснең зарарыннан Аллаһның үзенә сыгынабыз. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәдү анна Мухаммадан габдуһу ва расулуһ. Күңелемнән гуаһлык бирәмен ки, Аллаһы Тәгаләдән башка хакыйкый гамәл гыйбадәт кылырга яраклы зат юк, Аллаһы Тәгалә үзе генә. Мөхәммәд галәйһиссәлам аның колы һәм аның илчесе, ягъни бөтен әтрафка, дөньяга Коръән белән килде. Коръәннең хөкемнәрен тәмам кылды, ирештереп бетерде. Аллаһ Тәгалә үзе төзеде динне һәм үзе аны камил кылды һәм безгә риза булып бирде. Инде Коръән белән гамәл кылу, намаз уку, Аллаһ кушканча яшәү, тыйганнан тыелып, яшәү һәм яшәмәү кешенең ихтыярында калдырды Аллаһ Тәгалә. Әле генә әйткәнчә, Аллаһ Субхану Коръәндә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтан раҗим, ла икраха фид-дин. Диндә көчләү юк. Раббыбыз әйтә. Диндә бар сөйләү, аңлату, кешеләргә шушы Аллаһ юлын күрсәтү. Менә сөйлибез, аңлатабыз. Көчләү юк. Ихтияр үзебездә. Аллаһ Субхану Коръәндә әйтә, шуның хакта теләгән кеше ди, миңа ышансын ди, һәм Коръән белән гамәл кылсын ди. Тели икән моны эшләсен ди, аңа юл ачык, җәннәтнең ишеге ачык, җәннәт юлы ачык. Әгәр дә моны берәү теләмәсә ди, Аллаһ Тәгалә ышанмаса ди, Коръән белән гамәл кылмаса, намаз укымаса, хәрәмнәрдән сакланмаса, эшли икән ди, Раббыбыз әйтә, аңа да юл ачык ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә ябып куймаган ишеген. Чокырда казымаган, барасы юлына. Аңа да юл ачык. Изгелеккә дә юл ачык, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Залаләт, шайтан юлына да ачык. Эшли икән эшләсен ди. Җәһәннәмнең ишеге дә ачык аңа ди. Алла сакласын. Шуңа күрә бу тормышта кеше бер төсле бер мәшәкать белән яши. Мөселман да яши, кәфер дә яши. Мөселман да чәчә, уңышын һәм кәфер дә чәчә уңышын. Чәчкәнең уңышын көз көне җыеп ала. Әмма ләкин Аллаһ та суд ясамый, хөкем итми беркемне дә бу тормышта. Шул кәферне әйтик, шул мунафиклы булсын, син минем динемдә яшәмисең, син минем ризыгымны ашыйсың, минем һавамны сулыйсың. Авыруыңа шифа бирәм, миңа бер дә рәхмәт әйтмисең дип әйтми. Чокыр чокырамый, чәчкән ошлыкларының уңышын алмый кәферләрнең, динсезләрнең. Аллаһның хөкеме гадел ни өчен? Ул Ар-Рахман. Рахман сыйфаты без беләбез, Исме Әгъзам китабыннан Аллаһының күркәм сыйфатларының бик күп. Исме Әгъзам китабында ул Рахман, ягъни бу дөньяда һәрбер кешегә бер тигез карый. Һәрбер кешегә аермый. Син гарәп дими, син чуаш дими, син татар дими, син типтәр, син мишәр дими, син әрмән дими, син яһүд дими, син христиан дими, бер тигез карый. Һәрбер кешегә бер тигез карый. Әмма ләкин Аллаһ Субхана Тәгаләнең Иррахим сыйфаты бар, Рахим. Ул кыямәт көндә фәкать кемнәргә була? Кемнәр Аллаһы Тәгалә юлында булган, Аллаһы Тәгаләгә чын күңеленнән итагать иткән, ышанган, Аллаһы Тәгаләгә иман китергән, Аллаһ Тәгаләгә буйсынган, намаз укыган, Коръән белән гамәл кылган, Коръән кушканча яшәгән, хәрәмнәрдән сакланган, җәннәт юлын өмет иткән, Аллаһы Тәгаләдән курыккан, хәрәмнәрдән сакланган, уттан сакланган кебек, шушы кешеләргә генә Аллаһ Тәгалә Кыямәт көндә мөминнәргә җәннәтләр насыйп итә, иншалла, Аллаһ та насыйп итсә һәрбарчабызга. Әмма ләкин, мөхтәрәм җәмәгатүл мөслимин, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйткәнчә, "Ва һадайнаху ван наҗдайни" ди. Без кешегә ди, адәм баласына ди. Аллаһ та әйтә, без дип сөйли Коръәндә. Сез Коръәндә бер аят тапмассыз, мин дип. Менә без бүгенге көндә мин моны эшләдем, мин моны булдырдым, мин моны булдырам, мин моны эшлим, мин фәлән итәм, мин фәлән, мин төгән итәм дип сүз мактанып, тәкәбберләнеп сөяргә яратабыз. Аллаһ Тәгалә нинди бөек зат, анардан да бөек зат юк. Аллаһ әкбәр. Тянь-Шань тауларыннан да, Памир тауларыннан да, Гарештән дә югары Аллаһ истава, югары күтәрелде. Без дип сөйли. Ягъни күплек санында моны галимнәр әйтәләр. Тел белгечләре без, ягъни без үзенең күплек санны гына әйтә. Множественное число, күплек көчен Аллаһ тәкъдир итә. Без ди, кешегә ди, адәм баласына Кешеләргә безгә нинди генә милләттән булсын, кара тәнне, кызыл тәнне, ак тәнне, нинди телдә сөйләшсен, ике юлны ди күрсәттек ди. Димәк, хидәят юлы күрсәтелгән Аллаһ юлы, Коръән юлы ул, Аллаһ Тәгалә юлы, бар залаләт юлы. Аллаһ юлын теләмәгән бу шайтан юлы. Ә шайтан юлы адаштыру, азгынлыкка илтә торган юл. Ике юлны күрсәткән. Әмма ләкин, әле генә әйткәнчә, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, Аллаһ Тәгалә бу юлларга кешене ирексезләп, ничек бозауны я булмаса сарыкны тәкәне өстерәп абзарга киткән кебек, өстерәп кертми. Син давай ислам динен тот, ислам диненә яшә дип көчләп кертми. Иреклек бирелгән. Китап әһелләренә дә, китап кәферләргә дә ирек бирелде. Коръән соңгы китап, тәмамлаучы өммел китап, элекке хәтле иңгән Забур, Таурат, Инҗил китапларны тасдиқлаган хәлдә, үз эченә хәлдә киңле. Ә инде Коръән иңгәннән соң бернинди оправдание юк. Китап әһелләренә, китаби кәферләргә беркемгә дә оправдание юк. Ни өчен? Чөнки төгәлләүче, Хатаби нәбие, Аллаһның илчесе, төгәлләүче пәйгамбәр булып килде. Бетте, Коръән белән килде. Менә шул Коръәнгә кем тотына, шул Коръәнгә теше тырнап ябыша, ул үзенең җанын мәңгелек газаптан, уттан коткарып кала. Кемдә кем инде Коръән була торып, Аллаһының соңгы китабы, өммел китабы булып, китаплары анасы була торып, Бөтен китапларның аңа килгән китаплар үз эченә алган була торып, Аллаһының илчесе шушы китаптагы булган хөкемнәр ирештереп бетереп тә, шушы китап белән гамәл кылмаса, шушы китапка ышанмаса, үзенә үпкәли. Коръән була торып, җәннәткә керә алмадың икән, үзеңә үпкәлә. Җәһәннәмгә керәсең икән, үзеңә үпкәлә. Күршеңә үпкәләмә, Түрәләргә үпкәләмә, мөфтиләргә үпкәләмә, имамнарга үпкәләмә. Сиңа Аллаһ та бирде ике юлны. Күзең бар бит, акылың бар. Акылың аера бит. Яхшы белән яманны. Кибеткә кергәч беребез дә, базарга кергәч тә беребез дә бит. Сыйфатсыз, зарарлы ризык алмыйбыз, шулай бит. Базарга кергәндә карыйк әле кибеткә. Әй актара, әй актара кеше аста, әй эзли яхшысын. Әй сайлый, басып торам карап. Боларга ачлык бирсәң, нишләр икән болар дип, бичаралар. Билләһи, биш менә Ленинград блокадасын күргән әбиләр, бабайлар бар бит. Сез инде мәтәм ачлыкны күргән. Сайлый, сай, нәрсә сайлыйсың соң? Менә бит сайлау иреге бар. Сайлый, начарны аласы килми, ашыйсы килми, үзенең карнын да тутырасы килми. Ә нишләп ихтияр бездә була торып, нишләп җәннәт юлын сайламаска? Шуңа күрә Аллаһ Субхану Тәгалә бу тормышта үзенең юлыннан барган мөмин мөселманнарны, Коръән сөннәт белән барган шушы юлда мөселманнарга бернинди бүләк бирми. Менә сиңа почетный грамота, сиңа медаль. Юк, бу дөньяда бернинди бүләк бирми. Бүләк мәңгелек ул җәннәт, Алла бирсә, иншалла. Шуңа мөмин мөселманның яшәеше, аның бөтен вөҗүде, бөтен тормышы шушы мәңгелек җәннәткә омтылу. Бу тормышта бөтен нәрсә бетә. Күллү мән галәйхә фән. Вә ябка вәҗху раббика зул җәләли вәл икрам. Бөтен юкка чыга, күзгә күренгән нәрсәләр. Ә мәңгелек үзебез белән китә, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә юлында барган кешегә Аллаһ Тәгалә бернинди бүләк бирми дип әйттек. Шулай ук Аллаһ Тәгаләнең динен тотмаган кешегә дә Аллаһ Тәгалә ачуланмый, башына күсәк белән сукмый, хөкем итми. Чөнки ни өчен? Ике юлны бирде. Сайла, иреклек синдә. Җәннәтнең ачкычы да синең кулыңда. Әгәр дә шушы юлларны җәннәтләрне кәсеп итсәң, әгәр дә инде кәсеп итәлмәде икән, инде җәһәннәмгә керәсең икән, инде үзеңә үпкәлә. Инде Аллаһ Субхану Тәгалә һәрберчабызга да Тәүфик инсаф биреп, әйе, калган гомерләребезне дә Аллаһ кушканча яшәп, тыйганнан тыелып, шушы Гашура көненә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылса, я Раббым Аллаһ. Дәвамы булыр, иншаллаһ.